Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Аллаһуммә шрах ли садри вә яссир ли әмри вахлул гукдәтән минәл лисани яфкаһул каули. Барлык хәмде-сәна, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез пигамбәребез Мухәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә генә ирешеп торса иде. Хөрмәтле мөселман, хөрмәтле мөслимә кардәшләрем, Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең бөек рәхмәтләре белән без сезнең белән инде Рамазан аеның беренче 19-20 көннәрен тәмамлап киләбез. Раббыбыз, әлхәмделилләһи шөкер, безгә насыйп кылды шушы мөбарәк булган ике дистә көндә үзебезнең инде Аллаһ Тәгалә каршында булган вазыйфабызны үтәргә, рузаларыбызны тотырга, Аллаһ каршында инде ризыклардан, эчемлекләрдән, якынлык кылулардан тыелып һәм инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә каршында үзебезне Коллар Аллаһ Тәгаләне хөрмәт итә торган, Аллаһ Тәгаләне ярата торган, Аллаһ Тәгаләгә инде үзенең чын күңеленнән, ихластан булдырган гыйбадәтләрен кыла торган коллар буларак күрсәтергә насыйп әйләде. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, бүген инде сезгә сөйләп китәсем килә шушы вәгаземдә Рамазан ае турында һәм гомумән ураза турында Коръәндә аятьләр бик күп түгел шул. Ләкин дә инде шушы аятьләрнең берсе, ул да булса инде Шаһру Рамаданәлләзи дигән шушы матур, гаҗәеп бер өзек турында сезгә бераз тәфсирләрен бирәсем килгән иде. Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә безгә инде Бәкара сүрәсенең 183 нче аятендә әйтеп китә, Йә әййүһәлләзинә әмәнү, әй сез, Аллаһы Тәгаләгә инанган кешеләр! Кем Аллаһы Тәгаләне үзенең Раббысы, үзенең бу дөньяда олуг сакчысы, барлык яктан ризыкландырып, карап торучы Илаһы иттереп сайлаган кешеләр, ди. Күтибә галәйкүмус-сиям кәмә күтибә галәлләзинә мин кабликүм, Сезгә кадәр булган кавемнәргә дә без рузаны фарыз кылган идек. Ул да булсын яһүдләрме, насаралармы, башка диннәрме, кайсылары Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләнең берлеген, барлыгын таныган иделәр һәм инде Раббыбыз Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә тарафыннан җибәрелгән пәйгамбәрләр белән килгән булсалар, алар барсы дагын руза тоттылар, ди. Болар барсы да руза тотты. Бәлки, аларның рузасы 30 көн булмагандыр безнеке кебек. Бәлки, аларның рузасы, җәмәгать, көнне буе булмагандыр, ләкин дә инде алар махсус ризыктан, эчемлектән, якынлыктан барсы дагын тыелып тордылар. Кайберләре сорарлар, нигә соң инде без тыелып торабыз, җәмәгать, чөнки ашау, эчү һәм якынлык кылу безнең тәнебез өчен иң рәхәт бирә торган әйберләр булып тора. Ашагач һәм эчкәч, синең корсагың тынычлана, ашказаның синең, әлхәмдүлилләһи шөкер, бер рәхәт ала башлый. Якынлык кылгач, синең инде бөтен җаның гына түгел, тәнең дә рәхәтләнеп китә. Ләкин Рамазан аенда без аны нигә калдырабыз? Чөнки без үзебезнең күңелебезне, җаныбызны, тәнебезне рәхәткә түгел, ә гыйбадәткә тапшырырга тиешбез. Һәм кайчан без үзебезнең башыбызны рәхәттән сүндереп, гыйбадәткә тапшыра алабыз, шушы вакытта, җәмәгать, без аңлый башлыйбыз үзебезне кем икәнне, бу дөньяда бер кунак икәнебезне. Җәмәгать, бик еш без сезнең белән онытылып китәбез, бу дөньяда үзебезне хуҗалар кебек хис итә башлыйбыз, мин үземнең тормышымда хозяин дип кычкырып, сайлап йөрибез, ләкин ризыктан, эчемлектән тыелып торгач, аңлыйбыз, бер дә хуҗа түгел икәнбез. Һәрвакытта да мохтаҗ бер Аллаһының коллары. Ашамасак, эчмәсәк, җиңел генә ишелеп төшәбез дә, җәмәгать, бөтен нәрсәдән мәхрүм калабыз. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә махсус безгә, мөэминнәргә, мөселманнарга, елга бер мәртәбә өзелергә куша ризыктан. Нигә? Чөнки Аллаһ әйтә, Ләгалләкүм тәттәкун, бәлки сез тәкъвалыкка ирешерсез, ди. Тәкъвалык ул Аллаһы Тәгаләне дөрес иттереп танып, Аллаһы Тәгаләдән дөрес иттереп курку дигәнне аңлата. Ягъни, җәмәгать, без Аллаһыдан куркырга тиеш түгелбез, теге Аллаһ ул явыз, Аллаһ ул үтерергә тели, Аллаһ ул бетерергә тели, юк, Аллаһы Тәгалә бөтен кешегә дә яхшылыкны тели. Аллаһ Тәгалә мәрхәмәтле зат. Ләкин без Аллаһ Тәгаләдән нәрсәсеннән куркырга тиешбез соң? Аллаһ безне газапларга мөмкин дип куркырга тиешбез. Һәм кайчан без Аллаһы Тәгаләнең газабыннан, Аллаһ Тәгаләнең ачуыннан һәм Аллаһы Тәгалә ясап куйган махсус җәһәннәм чокырыннан дөрес рәвештә курыксак, Аллаһ Тәгалә каршында без тәкъвалыкка ирешербез. Һәм бу тәкъвалыкка ирешүдә, җәмәгать, инде иң зур Аллаһы Тәгаләнең бер ярдәме ул руза булып тора. Шуңа да Аллаһы Тәгалә безгә руза аша Аңа якынаерга куша. Әййәмән мәгъдүдә. Рузаның көннәре ул. махсус көннәр. Ягъни Аллаһы Тәгалә әйтми, безгә ел буе ураза тотырга кирәк дип. Ярты ел буе ураза тотырга кирәк дип. Җәмәгать белән карыйк, насараларда ике-өч айлык уразалары бар. Зур Великий пост дип атала, ике-өч ай. Ә Аллаһы Тәгалә безгә шушы ислам динендә, пәйгамбәребез Мөхәммәднең шәригатендә махсус 29-30 көнне генә безгә үлчәп биргән. Фәмән кәнә минкум мәридән, әгәр берәрегез сезнең чирләп китсә, әү галә сәфәрин, яки инде ниндидер бер кинәт чыккан сәфәргә чыгып китергә туры килсә, фәгыйддәтүн мин әййәмин ухар, ул вакытта сез, ди, рузагызны башка хәлегез, көчегез булган вакытта кире кайтарыгыз, ди. Ягъни, җәмәгать, безнең руза, әлхәмделилләһи шөкер, ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бик җиңел руза булып тора. Чөнки безгә шушы рузаны тота алмыйбыз икән, чирләү, сәфәр, ниндидер берәр куркынычлык чыгу сәбәпле, без аны башка вакытта кайтара алабыз. Бу Аллаһы Тәгаләнең инде бер җиңеләйтүе булып тора безгә. Вә галәлләзинә ютыйкунәһә фидйәтун та'аму мискин. Ә кем, ди, рузаны бөтенләй тота алмаса, ди, Бөтенләй менә чирләп киткән, картаеп киткән яки бер шушындый аның Аллаһ Тәгалә каршында бер авыр сынавы бар һәм уннан берничек тә гел руза тотып җиңеп чыга алмый, чөнки аның тәнендә һәм аның бәдәнендә хәл юк, көче хәле юк. Аллаһ нәрсә ди? Фидйәтүн та'аму мискин. Ул вакытта мескен кешеләрне ашатыгыз, ди. Карагыз, Аллаһы Тәгалә никадәр мәрхәмәтле безгә. Ул әйтми, өстәлгә сугып, син ураза тотасыз дип. Юк, тота алмыйсың икән, тотмыйсың инде. Башка вакытта тотасың. Башка вакытта тота алмыйсың икән, чирең бик куркыныч икән, мескеннәрне ашат, ди. Нигә? Чөнки мескеннәрне ашатып, без күрсәтәбез Аллаһы Тәгаләнең көч-кодрәт, рәхмәтен шушы айда. Карагыз, без тота алмыйбыз, ә менә сез Аллаһ Тәгалә тарафыннан ризыкландырыласыз, ди. Һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә галәлләзинә ютыйкунәһә фидйәтун та'аму мискин, фәмән татаввага хайран, һәм кем, ди, күбрәк ашатырга теләсә, ди, бер кешене түгел, бер мескенне түгел, өч мескенне, биш мескенне, 100 мескенне ашатырга теләсә, ди, хайрун, хайран фәһүә хайрун ләһү, ул аның өчен бик изге, бик яхшы эш була. Ягъни Аллаһ Тәгалә тыймыйм, ди, әгәр син бер генә мескен түгел, тота алмаган булсаң көннәрең өчен, Ике, өч, биш, ун мескен ашатырга теләсәң, ул синең өчен зур бер изгелек булыр, ди. Вә ан тасуму хайрун ләкүм. Ләкин, ди, уразаңны тота алсаң, ул барыбер хәерлерәк булыр, ди. Ягъни, җәмәгать, инде пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләм беренче руза кергән вакытларда теге, әйтәләр бит инде, испытательный сроклар була бит кешене эшкә алганда. Рамазанның да шулай испытательный сроклары булган элек. Ул сразу туп-туры без сезнең белән бүген белә торган руза формасында килмәгән. Ул шушындый махсус бер рәвештә килгән. Һәм беренче рәвештә пәйгамбәребез галәйһиссәләтү вәссәламгә кайбер байлар килеп әйткәннәр, мин ураза тота алмыйм, чөнки минем бизнесым бар, миңа тегендә барырга кирәк, монда барырга кирәк, дип. Һәм дә инде кайбер кешеләр откуп түли башлаганнар. Ун кешене ашаткан, 50 кешене ашаткан, 100 кешене ашаткан, анда 200 кешене ашаткан һәм шушындый рәвештә исән кешеләр уразадан китә алганнар. Ләкин Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә соңыннан бу әйберне туктаткан. Туктаткан, чөнки нәрсә дигән, Тасуму хайрун ләкум, руза тотуыгыз хәерлерәк булыр, дигән. Күп кеше ашатсагыз да, үзегезгә уразаны тоту сезгә барыбер хәерлерәк. Чөнки ураза ул, Аллаһ каршында синең бурычың. Ә кешеләрне ашату, өстән. Кайчан инде синең тота алуыңнан түгел, ә инде өстән, аерым ашатырга телисең икән, ул синең садака гына булып тора, ди. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә әйтә, Ин кунтум тәгъләмун, әгәр сез белсәгез иде уразаның нинди олуг дәрәҗәдә булганын. Ягъни, җәмәгать, бер көн ураза турында пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, ул сезне 70 еллык газаптан саклар дигән. Синең йөзеңә сәбәгыйнә харифән, 70 еллыкка кыямәт көнендә ераграк булдыра. Уйлап карагыз, ничек безнең Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бер көн ураза белән газаптан саклыйчак инде. Шәһру Рамадан әлләзи унзилә фиһил Куръән. Һәм менә шушы уразаны мин сезгә булдырдым, ди, изге, иң бөек булган дәрәҗәле Шәһру Рамадан, Рамазан аенда. Унзилә фиһил Куръән. Һәм бу тиккә генә Рамазанда кушмадым, ди, чөнки бу аятьтә, бу айда нәрсә булган? Безгә Коръән иңгән, ди. Унзилә фиһил Коръән, безгә Аллаһы Тәгаләнең сүзе, Аллаһы Тәгаләнең безгә җибәрелгән махсус хәбәре иңгән, ди. Һүдән линнәс, һәм бу Аллаһы Тәгалә тарафыннан һәрберегезгә туры юлга күрсәтә торган һидаятьтер, ди. Вә бәйинәтин минәл һүдә вәл фуркан, һәм Аллаһ Тәгалә тарафыннан сезгә зур аңлату, ничек шушы туры юл белән сез дөньяның караңгылыгын җиңеп, Аллаһы Тәгаләнең якты җәннәтенә ирешә аласыз, ди. Фәмән шәһидә минкумуш-шәһра фәльясумһу, һәм кем сезнең инде шушы айга иреште, ә без сезнең белән ирештек, фәльясумһу, шушы көннәрдә рузагызны башкарыгыз, ди. Ягъни, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, менә бу аятьтә зур хикмәт. Кем сезнең арагыздан шушы айга иреште? Чөнки, җәмәгать, күп кеше бу айга ирешә алмый. Күп кеше, җәмәгать, мәхрүм кала шушы мөбарәк булган Рамазан аеның олуг әҗер-савапларыннан. Ә без, әлхәмдүлилләһ, сезнең белән, җәмәгать, инде ирештек. Һәм инде шушы айга ирештек икән, шатланып, менә, җәмәгать, йөзегездә шатланганны күрмим, елмайганыгызны күрмим, ничектер газапланып утырасыз мәллә, ураза сезне газаплыймы? Ярамый ураза газаплау бу, җәмәгать, шуңа тагын шушы Рамазан аена ирештегез икән, елмаеп, шатланып аны каршы алыгыз. Кара йөзләр белән, кара чырайлар белән Рамазанны каршы алырга ярамый. Чөнки Рамазан ул, Аллаһы Тәгаләнең рәхмәт ае, газап ае булып тормый безнең өчен. Без инде аны каршы алырга тиешбез иң хәерле рәвештә. Вә мән кәнә мәридән әү галә сәфәрин фәгыйддәтүн мин әййәмин ухар, һәм инде әгәр сез чирләп торсагыз, яки сәфәрләрегезгә чыксагыз, сез шушы Рамазанның аен, рузасын башка вакытта тутырып бетерегез, ди. Юридуллаһу бикумул юср, Аллаһ, ди, сезгә тели, ди, җиңеллек, ди, шушы Рамазан аенда руза тотуда. Аллаһы Тәгалә, Вә лә юридуллаһу бикумул уср, һәм Аллаһ сезне газапларга теләми. Күбесе уйлый, Рамазан ниндидер бер газап дип, җәмәгать. Сәхабәләр, пәйгамбәребез Мөхәммәд галәйһиссәламнең дуслары, кардәшләре Рамазан аен килгәндә шатланып каршы алганнар. Бүген нигәдер Рамазан ае килә башлагач, барсы да, Опять ураза тотырга кирәк инде. Опять инде 19 сәгать ашамаска инде, дип, йөзләрен каралаталар. Җәмәгать, Рамазан ае ул шатлык ае. Һәм әгәр без сезнең белән Рамазан ае килгәч шатланмыйбыз икән, күңелебездә безнең, җәмәгать, чир бар. Нинди чир? Ул да булсын инде, җәмәгать, нифак чире булып тора. Чөнки без Аллаһы Тәгаләне чын күңелдән инанып Раббыбыз дип сайладык икән, Ул безгә җибәргән махсус Рамазанга без шатланып торырга тиешбез. Чөнки Аллаһы Тәгалә үзенең колларына иң яраткан, иң хәерле бүләкләрне генә җибәреп тора. Һәм бу Рамазан ае Аллаһ Тәгалә тарафыннан бер олуг бүләк булып тора. Вә литукмилүл гыйддәтә, вә литукәббираллаһа галә мә һәдәкүм. Һәм инде шушы Рамазан аен булдыра алган кадәр тутырыгыз. Тутыра алмыйсыз икән, соңыннан башкарыгыз. Вә литукәббираллаһу галә мә һәдәкүм. Һәм шушы Рамазан ае дәверендә Аллаһы Тәгаләне тәкбирләгез, ягъни олуглагыз. Ягъни Рамазан ае, җәмәгать, тәравих белән ураза ае гына түгел, ул Аллаһы Тәгаләне олуглау ае. Ягъни без үзебезнең тәсбихләребезне, тәзкирләребезне, Төрле-төрле изге догаларыбызны, Коръән укуларыбызны, вәгазь сөйләүләребезне арттырырга тиешбез. Вә ләгалләкүм тәшкүрүн, бәлки шул вакытта сез Аллаһы Тәгалә тарафыннан шөкер итүче кешеләргә әверелерсез, ди. Ягъни, җәмәгать, без сезнең белән априори алганда шөкердән бөтенебез дә ерак кешеләр. Һәм Аллаһы Тәгалә Коръәндә күп урында әйтеп китә, сез шөкердән ерак, ди. Һәм шушы шөкергә якынаю өчен ул безгә Коръәннең 600 битендә төрле-төрле инде нәсыйхәтләрен җибәреп тора. Һәм шул нәсыйхәтләрнең иң зурларының иң берсе булып тора, ул да булсын инде Аллаһы Тәгаләнең рәхмәте булган Рамазан аенда Аллаһы Тәгаләне тәкбирләү. Һәм тәкбирләү дигәндә, җәмәгать, теге сүз күз алдына китермәгез инде, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр дип кычкырып утыру. Юк, эш анда түгел. Эш, җәмәгать, Аллаһы Тәгаләнең динен олуглауда, Аның гыйлемен олуглауда, шушы Коръәнне өйрәнергә, Пәйгамбәребезнең хәдисләрен өйрәнергә, дин белән якынаерга. Чөнки, җәмәгать, Рамазан ул Аллаһ Тәгалә тарафыннан бүләк булып тора. Вә изә сәәләкә гыйбади әнни фә инни кариб. Һәм әйт, ди, әй Мөхәммәд, мөселманнарга, кайсылары уйлыйлар, Аллаһ ул каядыр еракта, ишетмидер инде безне бәлки, дип. Әйт, ди, сәәләкә гыйбади, әгәр сораса минем колым, ганни, минем турында, фә инни кариб, хаклыкта мин якын сезгә, ди. Икенче Коръәннең аятендә Аллаһы Тәгалә әйтә, Мин хәблил вәрид, сезнең менә шушы муеныгызда булган кан тамырыгыздан да Аллаһ. Аллаһ якынрак сезгә. Ягъни Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Үз рәхмәте белән, Үз кодрәте белән һәрвакытта безнең кырыебызда. Һәм без аны, җәмәгать, сизеп торабыз. Аллаһының рәхмәте белән без яшибез, Аллаһының бәрәкәте белән без гомер күрәбез. Һәм инде Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә дәвам иттереп әйтә, Уҗибу дәгъвәтәд-дәгъи иза дәган, һәм кайчан, ди, минем колым, ягъни мөселман кешесе Аллаһы Тәгаләгә дога белән ялвара икән, ә безнең догалар бик күп, без ахирәтне дә сорыйбыз, дөньяны да сорыйбыз, җәмәгать, бөтенесен сорыйбыз, һәм шушы вакытта Аллаһка ашыкканда, Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә, Иза дәган, мин аңа, ди, җавап кайтарырмын, ди. Мин аңа җавабын кайтарырмын. Һәм бу аятьләр, җәмәгать, Рамазан белән бәйле. Чөнки Рамазан аенда һәрбер эшләгән изгелек 70 мәртәбә арта дигән. Рамазан аенда һәрбер сораган доганың 70 мәртәбә дәрәҗәсе Аллаһ тарафында арта. Һәм Аллаһы Тәгалә тарафыннан үзебезнең догаларга җавапны дагын без 70 мәртәбә тизрәк алырга мөмкинбез. Шуңа дагын Пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм һәрвакытта да әйтә тергән булган, Гадәти вакытларда сораганнан Рамазанда күбрәк сорагыз Аллаһыдан, чөнки Аллаһ бу вакытта сезнең догаларыгызга тизрәк җавабын кайтара, дигән. Фәлйәстәҗибу ли, һәм бу кешеләр дә гел миңа, ди, җавап кылсыннар, ягъни безнең җавап Аллаһка нинди? Аллаһ әйтә безгә, инаныгыз, ди, һәм безнең җавап, без инанабыз. Аллаһ әйтә безгә, руза тотыгыз, ди, безнең җавап нинди? Без руза тотабыз. Аллаһ әйтә безгә, шөкер ит дип, безнең җавап нинди? Без шөкер итәбез. Ягъни Аллаһ Тәгалә кушкан шушы изге аятьләргә шөкер итү булсынмы, руза тоту булсынмы, намаз уку булсынмы, садака бирү булсынмы, без арттырырга тиешбез үзебезнең гамәлләребезне, үзебезнең тырышлыгыбызны, җәмәгать, хирыс булырга тиешбез. Трудиться, добиваться, ахырына кадәр җиткезеп. Без бит, җәмәгать, күп әйберне башлайбыз дагы, уртасына килеп җитәбез дә ташлыйбыз. Һәм дә инде, җәмәгать, Рамазанда болай эшләргә ярамый. Рамазанда без тотындык икән, ахырына кадәр җиткезергә тиешбез. Би хаватимиһа дип хәдистә әйтелә. Сезнең гамәлләрегезнең дәрәҗәсе Аллаһ каршында башындагы әҗере белән түгел, уртасындагы әҗере белән түгел, ахырында булган хаватимы белән, ягъни инде ничек сез аны тәмамладыгыз, шуның белән хисапны алырсыз, ди. Ягъни, җәмәгать, Рамазанның беренче көнендә тәравихта урын җук иде. Кичә тәравихка килдек, ярты мәчет. Ахыр чиктә опять теге килеп чыгалар, җәмәгать, Рамазанны камил рәвештә, ахырын матур иттереп тәмамларга тиешбез. Без менә бу айны бөтенләй формасына, рәвешенә китерергә, теге күз буярга түгел, үзебезнең күзебезне яхшы буйый беләбез без. Башында килдек тә гел, буяп куйдык та күзләребезне. Кара әле, менә килдек Рамазанын, бер кардәштән сораган идем, әйтәм, ник син тәравихта күренмисең? Ничек күренмим инде, хәзрәт, мин бит, ди, беренче таравихка килдем, сигез рәкәгать укыдым, ди. Ярар, мәйтәм, тагын кайчан киләсең? Ахыргы таравихка киләм, тагын сигез рәкәгать укыйм, ди. Бу бит, җәмәгать, күз буяу була. Алланың күзен буяу түгел, үзеңнең күзен буяу. Чөнки, җәмәгать, без Аллаһ Тәгалә тарафында алдык икән шушы вазыйфаны, Рамазанны, фәлйәстәҗибу, без аңа җавап кайтарырга тиешбез. Һәм әгәр син аңа җавап кайтармыйсың икән, Рамазанны җәмәгать ишек ачтың да күтенә тиеп куып җибәргән кебек була бу. Рамазанны кунак иттереп кабул итәргә кирәк. Рамазанны үзебезнең мәчетләргә, үзебезнең өйләребезгә кунак иттереп, кертеп, аны сыйлап, матур иттереп, хушлап, бөтен яктан тагын риза калдырып җибәрергә тиешбез. Ә теге кердек тә чыгарып җибәргән кебек була. Болай Рамазан белән җәмәгать поступать итәргә ярамый. Рамазан Аллаһ бүләге! Аны сиңа мулла җибәрде түгел, аны сиңа күрше җибәрде түгел, Аллаһ җибәргән бүләк ул. Ә Аллаһ җибәргән бүләк белән алай эшләргә ярамый. Вә лиюъминү би ләгалләһүм яршудун. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Миңа иман китерегез, ди. Миңа ышаныгыз, ди. Ләгалләһүм яршудун. Бәлки шул вакытта сез үзегезнең җиңүегезгә ирешерсез, ди. Бәлки шул вакытта сез үзегезнең эшегезне хәерле рәвештә тәмамларсыз, ди. Ягъни, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, Рамазан ае ул Аллаһының бүләге булып тора. Һәм шушы бүләк аенда без сезнең белән үзебезнең тормышыбызда күбрәк булдырырга тиешбез изгелекләрне. Әйтеп кителгәнчә инде ул таравих намазлары, әйтеп кителгәнчә инде ул җәмәгать безнең Аллаһы Тәгаләне олуглау, гыйлем алу, вәгазьләр тыңлау, үзең катнашу шушы мәҗлесләрдә, ифтарлар оештыру, садака бирү, Аллаһ Тәгалә тарафыннан, җәмәгать, беләсезме, Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә ничек арттыра безгә шушы Рамазан аенда бәрәкәтләрне. Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм турында аның хатыны Гайшәдән сораганнар. Пәйгамбәр галәйһиссәлам, ди, Рамазан аенда нинди булган? Пәйгамбәр турында Гайшә әйткән, разияллаһу ганһә, Ул, ди, иң хәерле бәндә кебек булды, ди. Кылса намазын, иң күп намаз укучы иде, ди. Әгәр, ди, садака бирсә, ул җил кебек була иде, ди. Ягъни инде бөтен Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтне ул тарата иде, ди. Бөтен эшендә ул, ди, булдырырга тырыша иде камиллекне. Һәм, җәмәгать, безгә дә шушы Рамазан аенда күбрәк тырышырга кирәк. Үзебезнең гамәлләребезне арттырырга. Иртәгә, берсе көнгә, иншә Аллаһ, җәмәгать, без инде Рамазанның өченче декадасына кереп китәбез. Шушы Рамазанның өченче декадасында Пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм үзенең гамәл-гыйбадәтләрен арттырган. Үзенең инде Гайшә разияллаһу ганһә әйтә торган булган, шушы соңгы ун көн калгач, ди, Пәйгамбәр, ди, үзенең каешын тарттырып куя торган булган, ди. Чөнки руза тотып инде ул арган, без бит сезнең белән рузада күбрәк ашыйбыз. Чем җәмәгать инде нечкә бара, шулай бит, тазарып барабыз кайберләребез, киресенчә. Пәйгамбәребез, ди, үзенең чапаннарын, күлмәкләрен киеп, ди, бу көннәрдә күбрәк, ди, гыйбадәт кыла торган булган, бу көннәрдә күбрәк садакасын биргән, бу көндә күбрәк Коръән укыган һәм шушы көннәрдә күбрәк ул үзенең кардәшләрен җыеп нәсыйхәт кыла торган булган, ул бу көндә тырышкан. Кайберләрегез аптырар, Рамазан бит инде болай да яхшы, ә нигә соңгы ун көндә ул күбрәк тырыша? Чөнки, җәмәгать, Рамазанның шушы соңгы ун көнендә барыбер Аллаһы Тәгаләнең бер могҗизасы. Ул могҗизаның исеме, һичшиксез, Кадер кичәсе. Кадер кичәсен ишеткәнегез бардыр. Хайрун мин әлфи шәһр, ул бит 1000 айдан тагын хәерлерәк. Ләкин, җәмәгать, кайберләре уйлый, ул 27 нче төндә качырылган дип. Берәү дә белми. 21 нче төнме ул, 23 нче төнме ул, 25 нчеме, 27 нчеме, 29 нчымы? Бер Аллаһы Тәгаләнең тарафында гына билгеле әйбер булып тора ул. Шуңа да пигамбәребез, галәйһиссәлам дә белмәгән. Шуңа ул соңгы ун көндә Рамазан аеның шушы бәрәкәт төнен, Кадер кичәсен эзләп, күбрәк тырыша торган булган. Һәм без дә, җәмәгать, сезнең белән Рамазан аеның өченче декадасына кереп барабыз. Һәм мин сезне шушы минбәрдән, шушы вәгазьдә чакырасым килә, үзебезнең гамәлләребезне арттырыйк. Намазларга, ифтар кылдыруларга, авыз ачуларга, садака тапшыруларга, җәмәгать, бөтен изге эшләргә без үзебезнең тырышлыгыбызны ким дигәндә, җәмәгать, ун мәртәбә дип сорый алмыйм, чөнки ун мәртәбә берәү дә эшли алмый, хотя бы ике-өч мәртәбә үзегезнең эшегезне арттырып карагыз. Әгәр моңынчы көненә ике-өч бит Коръән укыган булсагыз, әйдәгез, алты-җиде бит Коръән укый башлагыз. Әгәр моңынчы көненә бер-ике хәдис өйрәнгән булсагыз, хотя бы шушы ахыргы ун көндә дүрт-биш хәдис өйрәнегез. Җәмәгать, бөтен яктан тагын үзегезнең тырышлыгыгызны арттырыгыз. Менә безгә киләләр әбиләр име, аларның сигез-тугыз мең пенсияләре бар. Алар киләләр дәген, өч-дүрт көн саен анда йөз тәңкәме, ике йөзме, өч йөз тәңкә салалар. Мәйтәм, әби, син бит инде акчаң җук, мәйтәм, синең өстеңдә карыз җук бит инде, мәйтәм, садака бирергә. Әби әйтә, улым, бу бит садака түгел, ди, нәрсә соң бу, мәйтәм. Зәкят, ди. Мәйтәм, сигез-тугыз мең пенсия алып ничек зәкят түлисең? Улым, ди, син, ди, спорить итмә минем белән, ди, бу миннән зәкят, ди. Һәм мин, җәмәгать, аңа күрим дә, беләсезме нәрсәне күрәм? Мин аның күңелендә күрәм, күңелен түгел, менә йөзендә күрәм ихласлылыкны. Чөнки ул әби, ул шушы Рамазан аеның соңгы көннәрен аңлый бәрәкәтен. Ә без, җәмәгать, бик еш шушы көннәрнең дәрәҗәсен онытабыз. Нигә онытабыз? Чөнки без сезнең белән, җәмәгать, уйлыйбыз, ярар әле, җитер әле, ярар әле, булыр әле. Ә әби аңлый, җәмәгать, озакламый аның янына фәрештә килер, һәм шуңа ул үзен шушы олуг очрашуга әзерләргә тырыша. Ә нишләп без, җәмәгать, үзебезгә алдык гарантия? Әллә безгә фәрештә килмиме? Әллә безнең договор бармы берәр нинди? Или сез Росгосстрахка барып кайттыгызмы фәрештә белән сөйләшеп анда аерым страховкасы бармы белмим. Юк, җәмәгать! Без дә сезнең белән, вә үлем фәрештәсе Мәликел Мәүтме, Газраил булсынмы, без дә аның белән барыбыз да бик якын. Аллаһның теләге генә кирәк. Шуңа да, җәмәгать, бер Аллаһ белә, бу безнең әле чираттагы бер Рамазанмы, әллә бу безнең ахыргы Рамазаныбызмы? Берәү дә гел гарантия бирә алмый, берәү дә гел җәмәгать безгә әйтә алмый. Шуңа тагын ахыргы Рамазаныбызны уздырган кебек тырышыйк, ахыргы Рамазаныбызны уздырган кебек намаз кылыйк, ахыргы Рамазаныбызны уздырган кебек рузаларыбызда, игътикяфләребездә, тәравихләребездә, садака тапшыруларыбызда тырыш булыйк. Чөнки Аллаһ, җәмәгать, иң яраткан кешеләр Аллаһка тарафында, ул тырыш мөселманнар. Кайсылары үзләрен фида кыла беләләр. Субханаллаһумма бихамдик, вә нәшһәдү ән лә иләһә илля әнт, вә нәстәгъфируллаһи вә нәтүбү иләйһ. Баракаллаһу ли вә ләкүм фил Куръанил газыйм, вә нәфәгъни вә ийякүм бима фиһи минәл аяти вәз-зикрил хәким, вәстәгъфирүһү иннәһү һүвәл гафурур рахим, әл-җәвадул кәрим, вә һүвәс-сәмигуд дуа. Дога кылыйк.